Hayırlı kün. Вәгъдә иткәнчә, бүген Мордовия Республикасына сәфәребезне йомгаклыйбыз һәм бу төбәктәге авылларның җитеш тормышы серләренә төшенергә тырышырбыз. Дөресен генә әйткәндә, муллыкның күзгә бәрелеп торган сәбәпләре дә җитәрлек һәм аларның иң беренчесе мәхәлләләр. Мәхәлләләргә берләшеп яшәү, мәхәлләләр булып эшләү һәм бергә нәкъ менә шул мәхәлләдә нәрсәдә булса хәл итү бу авыл халкының канында. Һәм шуның белән ул әлеге дә баягы, инде мин байтактан әйтеп килгән, башка әйтик Чуашстандагы татар авылларына да бик якын торалар. Яшәү рәвеше буенча, менә шулай мәхәллә системасы булуы белән. Һәм шуңа күрә дә мәчетләр биредә аеруча теләп төзелә торган һәм менә шулай уңайлы итеп, зур итеп төзелә торган һәм барлык эчендә барлык кирәкле әйберләре булган итеп төзелә торган биналар, чөнки алар гыйбадәт кылу урыны гына түгел, алар җәмәгать биналары да, алар җыелыша торган урын, очраша торган һәм нәрсәдә булса хәл итә торган урыннарда булып торалар. Авылның эчке тормышын мәхәлләләр көйли. Мәсәлән, Озерка авылында 8 мәхәллә бар. Шул сәбәпле авылның бөтен тормышы хәләллеккә корылган. Ничә кибет бар икән Озеркада якынча? Аңа әйтеп торам, күп кибетләр. Берәрсендә бармы тәмәке, хәмер шуның шикелле? Юктыр, берсендә дә юк. Бөтенесе шушындый типта. Халал продукция барысында да халяллар. Магазиннар күп. Монда бит инде үзегезнең генә товар түгел. Юк, китерә дә инде. Менә чәй эчә торган менә печеньелар нәрсәләр китерелгән бит инде. Да. Халяллар барысы да халал. Аны ничек итеп каян табасыз да ничек итеп тикшерәсез аны? Составы бар. Ләкин мәхәллә эшчәнлеге шәригатьчә яшәү белән генә шикләнми. Авылларның иң актив кешеләрен туплаган җыен буларак, гомумән, сәламәт яшь буын тәрбияләү эшендә көйли ул. 20 ел истинайы хоккей командасы бездә бар. Безнең хоккей командасы 5 ел беренче урын алып торды Мордовия күләмендә. Үз малларына инде хоккей командасы тора. Авылда быел узган елгына Казанга урып эләп кайттык. Дуслык кубогында участвовать иттек алхамдулилlah. Шул авыл командасы, Белозерье командасы. Тренировкалар пайда булды. Тренировкалар безнең инде мөмкинчелек булганда үзебез катук монда куябыз, шул катукта. Погода, һава тырышыман мөмкинчелек булмаганда районга рибез Ледовыйга. Үз акчабызга сатып алабыз вакыт. Хоккей уйныйбыз. 10 елны без анарманда тындык футболга. Вот, и аннан минеке получается бу 4-нче поколением футболдан уже үстерәм инде алан балалар 4-нче поколениеннан үстерәм. Самый яхшы командам бу була минеке получается. Булар минеке алар победительләр всероссийских соревнованиях. Аннан соң призеры в Москве стали вот в 2020 году. В общем, достиженияларыбыз бик күп безнеке, алхамдулилля. Озеркада, Белозерьеда футбол белән шөгыльләнәләр. Төрле возрастта, по возрастам, кечкенә возрастта 40 кеше, старший возрастларда уйныйлар республика уровенендә да, ничә возраст даже уйный анда 40-50 кешегә якын. Шунысын аңлау мөһим, бу авыллар гел шушындый шартларда мул яшәмәгән. Барлык җирдәге кебек сәүдә үтмәгән, яңа йортлар төзелмәгән, эш башларга җай булмаган чорларны да бик яхшы хәтерли хәзерге эшмәкәрләр. Озерканың тагын бер ягы бар, шулай укыган, ишеткәннәрдән инде бу. Шундый тыңлаусызрак авыл, элегрәк бөтенләй монда кеше килергә курыккан дигән. Андай усал вакытлары булдымы Озерканың? Ни өчен шундый сүз йөри менә? Анда лучше бармауың дигән шикелле инде. Ну инде безнең заманда андый ниләр булмады инде уже. Ну безгә хәтлем как бы булгандыр. Андый хәлләрдә беләсез теге монда чисто ничегә тем татар авылы гына, теге яшьләр күп. Вот бездә бит наоборот хәзер естественный прирост больше. Допустим, елга туса, анда 40 бала үлә, 20-30 кеше генә, 2 мәртәбә, 2 ярым мәртәбә даже безнеке естественный прирост населения. Поэтому теге молодежка булганда, төрле хәлләр булгандыр инде анда. Вот. Ул заманда, да, ул заманда везде андый нәрсәләр бар иде.
Хәзерге җитеш тормышта бөтен проблемаларны хәл итә дигән сүз түгел. Бу кадәр халык яшәгән авылларда катгый тәртип, дисциплинасыз ерак китеп булмый. Мен үзгә командада йөрергә тотындым. 2-ме, 3-медер класста. Яннан монда күчендек обратно. Вот монда күбесе шалай дитте. Перут үзгә командада городта уйнадык. Нишап авылга, городта әйбәтрәк түгел, менә авылда бит инде, авылча бит инде. Ну, городка йөреп торырга иде. Монда үзебездә монда уйнарга. Нәрсәсе белән ошыйлар? Строгилармы? Ну, бер касак струги. Ну, оши яхшы. Тренировать яхшы. Сүксә дә все равно яхшы. И что я хотела бы сказать по поводу этих детей, которые активно занимаются спортом. Я бы сказала, что даже профессионально. С дисциплиной у них все хорошо. И у них есть время, чтобы учиться, чтобы тренироваться. Видимо, режим вот построен, они ведь занимаются некоторым спортом прямо с 1 класса. Режим у них выстроен так, что в 8 классе у них нет проблем к тому, чтобы успевать подготовиться к занятиям, прийти с выученными уроками и заниматься активно спортом, который... Вот эти дети, они подают для других детей большой-большой пример. Үз авылларын кайгыртып яшәячәк эшмәкәрләрне бердәм мәхәлләдә, мәктәп белән киңәшеп үстерәләр һәм аннан соң да аерым иҗтимагый оешмаларга җәлеп итәләр. Безнең инде төп максат, клубыбызның максаты инде үзебезнең телебезне, тарихыбызны, мәдәниятебезне саклап, подрастающий үсем поколениягә дөрес тәрбия бирергә тырышабыз. Безнең эшмәкәрләр клубы күп спортивный соревнованияларда ярдәм итәләр, благотворительный футболда күп ярдәм итәләр. Шул эшләрне тырышабыз алып барырга. Күп дигәндә без ничә кеше турында сүз алып барабыз? Ничә булыр? Бер 40 кеше бездә булады. Алар Озерка гынамы, әллә Юк, Мордовия буенча инде Озерка гына түгел, но Озеркадан да күп. Хәзер безнеке яңа проект башлагыбыз килә. Алла кушса, Алла бирсә, яшь эшмәкәрләрне бер элемтәгә җыеп, шул клубыбызга инде катнаштырырга Алла кушса. Балалар саны арта, мәктәпләр яңартыла, яңа корпуслар төзелә, әмма тәрбияле, иманлы, сәләтле балаларыбыз нинди телдә сөйләшер икән соң? Мәктәпләрдә бит ана теленә урын кими. Мин Мордовский государственный педагогический институтны тәмамладым. Татар теле һәм әдәбият бүлеген тәмамладым. Минем курста 6 укучы иде. 6 укучы, икәү без аннан соң икәү генә калдык. Мин монда килдем эшкә, Белозерье мәктәбенә укырга килдем. Минем дустым Чермиш авылына укырга китте. Калганнарыбыз тәмамламады. Кем рус теленә күчте, кем история, тарих бүлегенә күчеп киттеләр. Ни өчен алай иттеләр икән? Ни өчен сорамадыгызмы? Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе эш татар мәктәпләре азау итәләр. Эш булмас дип, эш артмас дип куркып, бүлекне тәмамламадылар. Сүз әлбәттә бөтенләй тел юкка чыгу турында бармый, әмма кулланылышы кими, тел саяга, үзебезнең үк мәдәният белән илемтә нашарая бара. Әлегә татарча аңласак та. Вот безнеке нинди матур җырлар бар, халык җырлары. Вот бигерлаткада келе, нидә, ну если телне алар әтәлмәгәч дөрес татар сүзләрен, кашан вот киләләр җырларга кирәк, аларны нитәргә, тәрҗемә ясарга ул җырны. Аларның һәрбер сүзен кирәк аңлатырга ничек дөрес әйтелә. Вот әтәм бер малай килде, әнием дигәч, әнием әткәч, аны кадерлем вообще сүзләрне вот урысча генә әйтә. Аны бит ничек анда күпме вакыт кирәк анарга да. Аны үзе дә кутасы катя инде бик кәләнә башлый, арый. Вот это бу телне рәнер өчен иң беренче мин белмик ана атадан кирәк. Инде үзебездә инде дөрес әткәсә яшьләребез күбесе инде урысча сөйлиләр хәзер. Вот шуннан әтәм бер мәктәптә бер нәрсә дә монарга булыша алмый. Иде ана тәрәтмәгәч, әби баба рәтмәгәч татар теленә, хотя бы бу тавым уровне инде. Бер Мордовия генә түгел, кайсы гына төбәккә килсәк тә, халыкның төп борчуы балаларның телене оныта баруы. Мөхит басымына өстәп,
тел дәресләре саны да кыскару үзен сиздерә. Бу да үзенчәлек, һәм аны барыбызга да исәпкә алып эш итү зарур. Без татарлар. Сәфәребезнең йомгаклар вакытта килеп җитте, кадерле дуслар. Без инде Мордовия якларында 3нче тәүлегебезне йөреп торабыз. Һәм кайсы татар авылына килсәк тә, сезгә аның үзенчәлекле якларын күрсәтергә омтылабыз. Әлбәттә, карап торышка алар бар. Йортлар икенчерәк, йортлардагы бизәкләр икенче төрлерәк, гадәтләр күпмедер дәрәҗәдә сөйләм икенчерәк, холык икенчерәк кебек. Ләкин безгә хас булмаган, татарга хас булмаган бөтенләй гадәттән тыш дип әйтерлек бер нәрсә дә юк монда. Менә Озеркада гына да инде бер тәүлек тирәсе аралашып йөргән вакыт аралыгында гына да мин мәсәлән үтеп баручы урамда, авыл урамында очраган һәрбер машина белән я кул күтәреп, кул селкеп, я машинаның сигналына басып, исәнләшеп, сәлам биришеп китергә бик тиз өйрәндем. Кая барсам да, кемне очратсам да, ассаламу алейкум дип исәнләшергә яки саубуллашырга да өйрәндем. Бердә сәер булып та тоелмый, булай түгел кебек тә тоелмый, бик тиз ияләшәсең аның шикелле әйбергә. Әле тагын кайбер әңгәмәдәшләремнән, кайберләреннән генә шундый тузлы, бурычлы, камерага карап әйтергә ярамый торган берничә сүзне отып алдым әле. Аларын бер очрашкач шапарткана сөйләп күрсәтермен. Көләргә, ачуланырга ашыкмагыз, җәмәгать. Тел байлыгы шулай ук байлык ул. Сүзләре шәп. Ни дисәң дә, үзгәлек, үзенчәлек дип әйтсәк тә, барыбер дә үзебезнекеләр, татарлар, милләттәшләребез. Моның кадәр генә төрлелек була инде ул. Без нәкъ менә шул төрлелегебез белән дә көчле бит әле. Киләсе сәфәрләребез дә шундый күтәренке рухта һәм иштәлекле узсын иде дигән теләктә калабыз һәм сезнең белән саубуллашабыз. Казаннарда атылар